1, 2, 3. Tushirib. Qutluyum do'stlar. Mana degan foto. Instagramga o'rnashtirib, bizning top klip tomoshabchilari deb kommentariyda qoldiram. Endi mana shu barliq fotosuratlarni birlashtiruv uchun top klip TMTV degan hashtag taqdim etam. Kirigiz, qarag'iz, ham like'lar bosing'iz. Instagram bilan mavjud, esenlashirga da unutilgan. Esanmisiz do'stlar? Ne desangiz-da, mana bu Instagram deganlari kundan-kun populyarlasha. 100 milliondan ortiq qo'llanuvchisi bo'lgan bu приложение bilan top klip rezidentlari qo'llanami? Ham ularni Instagram shiltlaridan nishik izlab topirga. Mana shu ham boshqa so'rovlar bilan bir ratdan o'zgan atladagi sizning tovushlaringiz natijasin. Ham kliplarning bu atnada nishanchi o'rin yovlovlari barisi da bugungi top klip hit paradida. Premyera klip bugun retro jurga. Nazlı Gülkayın degan klipli jurni Biyiktav yigiti Elnar Sabirjanov taqdim etadi. Instagramdagi akkaunti Elnar660. Klipning kodini yozib, top klip so'zi bilan boshlab, 1320 nomerini tovushlar yo'llarga unutmag'iz. Siyem gülesini Bunu zarlarımına Kıyem şulini de Bunu zarlarımına Kıyem şulini de Gülkeyim bağırım Nişlimesin indi Bunu zarlarımına Şuline de Gülkeyim bağırım Nişlimesin indi Yirten min uyulayım Kişten min uyulayım Kursen uzengene Kişten min doymayım bağırım Kile sırlaşı Oluşa şakılardan İlham izlaşı Oluşa şakılardan İlham izlaşı Bulbullar kebik Gırlaşı Oluşa şakılardan Bulbullar gibi gırlaşı Oluşa şakılardan ilham izlaşı Bulbullar
Яңа гына Instagram шилтәренә кушылучылар бәлки хэштегның ни икәнен аңлап бетермәскә дә мөмкиннәр. Хэштег ул рәшәткә символы белән башлап язылган сүз яисә фраза. Шул рәвешле фотосурәтләрне төркемләп җыеп була дигән сүз. TNTV телеканалының официаль хэштеги булып латин хәрефләре белән TNTV онлайн дигән фраза тора. Ә инде программа барышында әйткәнемчә, топ-клип өчен шулай ук латин хәрефләре белән кушып топ-клип TNTV хэштеги аша фотосурәтләрне берләштереп була. Ирек Гайнуддиновка килгәндә, ул Instagramда шулай ук бар. Аны Ирек Гайнуддинов дип эзләп таба аласыз. Ә инде клибына килгәндә, сагынма дип аталган клипның коды 074. Тавыш юлларга онытмагыз. Kütken şağımda yırrak bulma, Tiren yara salıp yalgış yuvalıma. Yazılar kütken şağımda güzler bulma, Bəxət birir üçün çıksın yoluma. Sağınıma, sağınıma şol ötkenlerini barın unutma sin ötkenlerini. Sağınıma, sağınıma şol ötkenlerini barın unutma sin ötkenlerini. Şağımda sınğa kalma, Məhəbbət uğruna sağışını salma. Seni kütken şağımda kil yanıma, Bar kanat koyırıp sin ayrılma. Sağınıma, sağınıma şu ötkenlerini barın unutma sin ötkenlerini. Sağınıma, sağınıma şu ötkenlerini barın unutma sin ötkenlerini. Barın unutma sin ötkenlerini. Barın unutma sin ötkenlerini. Әмир Латыпов Instagram белән кулланмыйм ди. Әлегә ул аны танымый, кирәк дип тапмый. Зря дип әйтә алам. Чөнки Әмирнең клибы әйдәгез, биебез дип атала. Ә инде бию яисә тансую, dance кебек хэштеглар белән Instagramга видео язма урнаштырсаң, ул бит автоматик рәвештә иң популяр видеолар төркеменә дә ләгеп куя. Шулай, Instagramга 15 секундлык видеолар да урнаштырып була ди. Ә бүтәнчә үзеңнең биегәнеңне кешегә ничек күрсәтергә ди?
her kimge balqısın yüzübüz, yoqtırsın көңлебіз, жырлык бик biz. Юғалыр борчулар, ынтылыр арулар, дәвасы бик гади, әйдә бибез. Әйдәгез бибез, мотор бит көнебез, биби яшәрә безнең көңлебез. Әйдәгез бибез, моңаян белмибез, җырлап биеп үтсен һәр бер көнебез. Әйдәгез бибез, мотор бит көнебез, биби яшәрә безнең көңлебез. Әйдәгез бибез, моңаян белмибез, җырлап биеп үтсен һәр бер көнебез. Очрашкан чакларда якын дуслар белән, көңелне күтәрик җыр бию белән. Туганнар җыелгач бигрәк тә көңелле, җырлап биеп яшәү бәхет түгелме? Әйдәгез бибез, мотор бит көнебез, биби яшәрә безнең көңлебез. Әйдәгез бибез, моңая белмибез, җырлап биеп үтсен һәр бер көнебез. Матур җыр ишеткәч кем генә бийми, хисләрне уята дәртле кызугый. Елмайсак һәр кемгә булмабыз кәефсез, сөенеп гел яшик җырлыйк бик без. Әйдәгез бибез, матур бит көнебез, биби яшәрә безнең көңлебез. Әйдәгез бибез, моңаян белмибез, җырлап биеп үтсен һәр бер көнебез. Әйдәгез бибез, матур бит көнебез, биби яшәрә безнең көңлебез. Әйдәгез бибез, моңаян белмибез, җырлап биеп үтсен һәр бер көнебез. Күңелдәге кара болытларны тарата, һәр көнне көндез Болгар радиосын тыңлаңыз. Әйдәгез бибез, матур бит. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, Әмир Латыйпов сезне әйдәгез биегез дип чакыра. Әйдәгез бибез, моңаян белмибез, җырлап биеп үтсен һәр бер көнебез. Әйдәгез бибез, матур бит көнебез, биби яшәрә безнең көңлебез. Әйдәгез бибез, моңаян белмибез, җырлап биеп үтсен һәр бер көнебез. Мин Инстаграмда юк, ничектер шуңа барып җитә алмыйм. ВКонтакте булганы да җитә әлегә. Ә алга таба бәлки Инстаграмга да барып җитәрбез дип уртаклашты җырчы һәм «Миңа бары син» клибы белән чыгыш ясаучы Ләйсән Мәхмүтова. Уйлап карагыз, Инстаграмда инде 16 миллиардтан артык фото урнаштырганнар. Һәм шуларның берсе дә Ләйсәннән түгел. Şellen işledim tenimde oynuyor alkınlar yanam küyem kişlerim toyda yürsem işlesem de Künglüm sina tartılar nazlı kışağında ererge aşkımla Min başkanı süye olmam Sin dipti beyrek günümde de dışımda da Min barasın kirek min başkanı süye olmam Kürüp pırasın mehabetim canım tenim Sina bülek bulasın Tam yıldızı bulup uyan Kıyaş bulup künde yan Süyen yarım birden birin bulup kal Min başkanı süye
Топ-клип хит парадындағы юғарырақ басқышларыны күзәту үшін біраз ғына yol итеп алырға тәқдим итәм. Шуның үшін қысқа ғына вакытлы реклама. Ринат Гельфановның Instagramда аккаунты булса да, ул аның белән кулланмыйм. Мин анда актив түгел. Кайчандыр бер кергән идем, хәзер кирәксен мин диде Ринат. Ләкин бүтән дусларым Instagram белән куллана. Шуның белән мавыга ди. Ринат Гельфановның Instagramчик дуслары өчен генә TMTV онлайн аккаунты һәм топ-клип TMTV хэштеги язылыгыз һәм фотосурәтләр урнаштырыгыз. Тыныш сулыш, салқын қарышта, қолда кішілер, әгер топланса, яңа ойлар, ескі шүлікті була алмай, миңа сен керек. Бердә вакыт юк. Вакыт шакыра, сине мине, зур эшләргә, зур үрләргә. Акыл кирәкми, җимерергә, юкка чыгарга. Юк дип әйтмә миңа, юк дип әйтмә миңа. Калышма, миңа терәк бу шулганышны, без эзәрбез яраларны, бер дә сизмәсбез. Вакыт юк.
Instagramda kullanıcılarının qayсы biрләре икешәр кешегә бер аккаунт булдыралар. Мәсәлән, ирле хатынлы, яисә инде егет белән кыз. Ә менә ике дус кызның икесенә бер Instagram белән куллануны күз алдыгызга китерәсезме? Мин юк. Бу мөгаен ике кызга бер егет бүлешкән кебек булып чыга. Бәхетле язмыш дип аталучы уртак клиплары булган Эльвира Хамматова һәм Алина Сафиуллина икесе дә Instagram белән кулланалар. Эльвира үзе мин анда бик актив түгел. Күп вакытта фотога төшерергә онытыла дип әйтә. Ә менә Алина исә бераз активрак куллана. Аның инде 100дән артык публикациясе бар. Өстәвенә әле ул топ-клип TMTV хэштегы белән фото сурәттә урнаштырды. Иртәгә безнең концерт кайда әле? Әйтмәдә түгелме соң Алина? Әйтмәдә шул. Әйдә кой, тегенде булмаса. Балалар да көтә торгандыр. Әйдә, кайда. Tırmış seyir nasip yarın diyede ölüşüne Eyleme ol bu dünyada en kadirli kişine Nasip yarın balaların ömrümünün ağışı Şul buladır kadın kızının bәхетле yazmışı Nasip yarın balaların ömrümünün ağışı Şul buladır kadın kızının bәхетле yazmışı Min yaratkan, yar üstürgen, rəhmətim qaynanama Tigiz tatu, yaşav rəxət, bu üç günlük dünyada Nasip yarın, balaların, ömrümünün ağışı Şul buladır kadın kızının bәхетле yazmışı Nasip yarın, balaların, ömrümünün ağışı Şul buladır kadın kızının bәхетле yazmışı Girgenine min şükür deyim qanağat yazmışına Türləri nurga tula ağalar tavışından Nasip yarın balaların ömrümünün ağışı Şul buladır kadın kızının bәхетле yazmışı Nasip yarın balaların ömrümünün ağışı Şul buladır kadın kızının bәхетле yazmışı Şul buladır kadın kızının bәхетле yazmışı bәхетле yazmışı bәхетле yazmışı Oraya düşküne bulgan uf. Eyde sürpriz yapsın hadi özlerine. Ele hacı bir saatin uşaqal. Биш клипны артта калдырып, без топ-клип хит парадының уртасына да килеп җиттек. Алга таба сезне беренче бишлеккә. Азат Фазлыев Instagramда бар. Теләк булганда фотолар куям. Бөтен эшемне дә һәр адымымны да куярга тырышмыйм ди ул. Соңгы сурәтләренә килсәк, ул шагыйрь Рөстәм Закуан концертында катнашып, шуннан сурәт җибәргән. Һәм аңа кадәргесе бөтен гаиләсе белән бергә иртән уянып килгән халәттәге публикация. Яратам гаиләмне дип язган Азат анда. Гаилә дигәннән кунакларга йөришик клибында Азат гаиләсе белән төшкән. Әйдәгез әле Фазлыевлар белән бергәләшеп танышыйк.
Yaşayalı bu turmuşqa biz seyyinip güne Yok bar şen yerim eykşi Hay keyinip güne Rahatlanıp yaşayalı Konaklarga pay yürüşüyle Rahatlanıp yaşayalı Konaklarga pay yürüşüyle Jarılık bir kungel aşıp belikle kaderini Yenleşede bulganların ağlar bir kaderini Rahatlanıp yaşayalı Konaklarga pay yürüşüyle Rahatlanıp yaşayalı Konaklarga pay yürüşüyle Yanda yakın dostlar barda Hiç de mıngayma Bizning barlık işlerimiz bara bir tuğayga Rahatlanıp yaşayalı Konaklarga pay yürüşüyle Rahatlanıp yaşayalı Konaklarga pay yürüşüyle Rahatlanıp yaşayalı Konaklarga pay yürüşüyle Rahatlanıp Konaklarga Rahatlanıp yaşayalı Konaklarga pay yürüşüyle Konaklarga pay yürüşüyle Sizning bilen konaklarga biz yürüşüyle Rahatlanıp yaşayalı Konaklarga pay yürüşüyle Olabız kerezli telefon, kiremiz Instagramga hem poiskta jiyabız. A, S, X, ot, ostagı sızık, deber, şatır. Eğer şu izlevden soң zor muskullu bir abinin kumlukta yürgenin kuresiz iken, bu top klip hit parada rezidenti Esxat deb bilirsiz. Esxat deb şatır Instagram bilen yiş kullana. Ulanda köbrek işin hem gailesin publikatsiyeli. Sağınam seni yaratamın deyim Көңілкәйім шексіз дүңгізлерге тең Шитке ките қалсаң қатырымдасын Юксынудан сені нешлім екен мен Жаным тулы бұшлық көңілсіз күн Сен болмасаң янда қараңғы түн Түрлі ойлар келе менің башыма Көрәсілер келе йөрәк шашына Иші сүзім қара көзім керек байшы үзіме Әмин сүзсіз яши алмайм біләсің бит үзіңді Иші сүзім қара көзім керек байшы үзіме Әмин сүзсіз яши
almayım. Kişi yanıma tundu olayım şanıma. Siyam barım seni mehabetim tinimle. Kişi yanıma tundu olayım şanıma. Siyam seni. Kişi yanıma tundu olayım şanıma. Siyam barım seni mehabetim tinimle. Kişi yanıma tundu olayım şanıma. Siyam Ali oh yeah oh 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 Ali oh yeah oh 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 hey oh Canım minem Gitti yürek Senin akirek Her sözünü yüreğimde yutamen Qaytırsın deyip men ümit itamen Kütkende untulup mizgil öterdir Yüreğim hamanda seni küterdir Canım bilesin adaşım karışma Gelip basan idi benim karşıma Ötekinler sanıp anıp duram Senin bilen bulurga hayla kuram Göremdir süyü balkıy gözlerinde Görkemdir senin her bir sözlerinde Sağınsam uğralap apak dumanga Şakırsan çıkarmın yırak yollarga Kişi yanıma tundu olayım şanıma Siyam barım seni mehabetim tinimle Kişi yanıma tundu olayım şanıma Siyam seni Kişi yanıma tundu olayım şanıma Siyam barım seni mehabetim tinimle Kişi yanıma tundu olayım şanıma Siyam Ali oh yeah oh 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 Ali oh yeah oh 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 hey oh Gel sensin gel Sensiz yüzde yaşı olmayayım men Gel sensin gel Sensiz yüzde yaşı olmayayım men Canım minem Dipte yürek Senin akirek Top klip hit paradının en kızığı birinci üçlükte bulacak. Biz ona indi kelip jettik. Lakin reklamadan soň. Hem nihayet jеңүүчүлөр Pidestal bizning 3-nji orundan başlana. Перим өлкәсе кызы Гүлназ Сакаеваның Instagram тарихы менә булайрак икән. Элек минем телефоным iPhone иде. Ул чагында Instagramда бар идем. Ә хәзер мин iPhone-ны саттым һәм яңаны алганчы әлегә мин Instagramсыз ди Гүлназ. Сүз уңайыннан 2010 елда Instagram беренче булып iPhone-лар өчен барлыкка килгән. Ә менә Android-лар өчен нибары 2012 елның апрелендә генә икән. Ул Син Иркәм клибының төп фигурасы Гүлназ Сакаевада тиздән яңа телефон һәм Instagram шилтәрендә яңадан барлыкка килү, камбэк көтегез. Yazılgan yarılı sinirken yarattılarımdan ben
көйләргә Ойласам дил ойларымда Сөю хисе тулы ялкын җырларымда Бер гөнем син бәхет шатлыгым бит Яшиммен мин син генә бит Язмышыма язылган ярулы син икән Яратуларымның белсән икән Яшиммен мин син генә бит Язмышыма язылган ярулы син икән Яратуларымның белсән икән Инде шактый атналар топ-клип хит-парадында булучы «Син генә» дип аталган клибын тәкъдим иткән Лилия Гимаддинова Инстаграмда Лилия Гим никнеймын йөртә. Инстаграмга көндә керәм. Үземне анда актив кулланучыга саныйм. Тормышымның кызыклы мизгелләрен концертлардан, фотосессияләрдән, шәхси тормышымнан да фотосурәтләрне күреп була ди. Лилия, топ-клип белән бәйле фотоларыңны да алга таба урнаштырырга онытма. Топ-клип TMTV хэштегы белән. Син генә мине аңлыйсың, гомерен багышлыйсың, басса сагыш күзләремне, борчыла ук башлыйсың. Син генә мине аңлыйсың, тормышымны җайлыйсың, әллә кайлардан сизәсең, күңелемнең кайгысын. Син Ятларга да бирмисең. Син генә мине, син генә аңлыйсың, сиңа гына мин кирәк. Син генә бит яратасың, син генә мине, син генә аңлыйсың, сиңа гына мин кирәк. Син генә бит
Шулай итеп, бу атнада кем жеңде? Лидерны билгеләр вакыт. Бүгенге көндә Instagramда 1900-га якын подписчиге булган Лия Шамсинаның «Әткәй-әнкәй» клипы топ-клип хит-парады тарихында иң популяр клиплар рәтендә калачак. 18 атна рәттән ул бездә лидер иде. Инде бу атнада топ-клип кагыйдәләренә буйсынып, Лия Шамсинаның әлеге дә баягы «Әткәй-әнкәй» клипы өр-яңа клипка урын бирә. Ә инде алга таба бик тиздән тамашачыларына яңа клип белән янәдән топ-клип хит-парадына әйләнеп кайтырга вәгъдә бирә. Хөрмәтле дуслар, минем күршедә булган хәл. Әнисе малаен ашарга чакыра. Улым, әйдә ашарга кер. Югыйсә кирмәсәң, синең ашың суыначак һәм Instagramда матур күренмәячәк ди. Шуңа күрә ризыкларыгызны төшереп азапланмагыз. Топ-клип TMTV хэштеги белән топ-клип белән бәйле фотосурәтләр дә урнаштырырга онытмагыз. Бүгенге топ-клип хит-парадын тәмамлыйбыз. Ә инде ошаткан клипларыгызга шулай ук тавышлар юлларга да онытмагыз. Тавыш юллауның ике ысулы бар. Беренчесе 1320 номерына топ-клип сүзе белән башлап, клипның кодын язып SMS аша, ә икенчесе исә tmtvonline.ru сайтына кирип. Сезнең белән булдым мин Ильяс Гатизов. Алдагы атналарда очрашканга кадәр. Пока.